Фатих Хөсни әдәбият өлкәсенә шагыйрь буларак аяк баса. Аның «Дөнья матур миңа» шигыре 1927 елда ук безнең ел журналында дөнья күрә. Әдип пьесалар иҗат итә. Ләкин тора-бара ул проза өлкәсенә күчә. Язучыга киң танылу алып килгән әсәре исә «Йөзек кашы» повесте була. Повесть Бөек Ватан сугышының иң кызган вакытында туа һәм 1942 елда Совет әдәбияты журналында басыла. Әлеге чыгарылышта без әсәрнең үзе һәм автор турында истәлекләр белән бүлешәбез. Фатих Хөсни ялгыш булса ул 8 елны туган. 1908 елны. Күп бер яктан миңа якынрак бу кеше ни өчен дигәндә, чөнки туган җирдә Теләчәгы Мәтәскә яклары бездән ерак түгел. Мин үзем Кызылйылдыз районы дип аталадыр ул вакытта Котлыбакашта укыдым. Һәм икенче яктан ишетеп беләдерим, Фатих Хөснинең безнең як кияүе дип ул аны хатыны Мәрфуга апа безнең як кешесе балык бисәсе ягыннан икәнен дә ишетеп беләдерим. Ниндер ул да якынлаштыра күпмедер инде бер яктан туган җирдә. Сез Теләче районы Олы Мәтәскә авылында урнашкан олуг каләм остасы, халык язучысы Фатих ага Хөснинең музей почмагында. Әдәбиятыбызның кабатланмас йөзек кашы булган әдип ул безнең авылдашыбыз. Ул безнең горурлыгыбыз да. Язучының якты истәлеген һәм затлы иҗатын мәңгеләштерү максатыннан 1997 елда авылыбызда шушы Фатих Хөсни музее ачылды. Музейның кадерле экспонатлары булып безнең язучының шәхси әйберләре тора. Татар әдәбияты тарихында кабатланмас үз йөзен булдырган Фатих Хөсни иҗатының халыкчанлыгы, үзенә хас үзенчәлекле юморга бай стиле белән укучы күңелен яулады. Без инде аның 30 ел җәүлек сукмагы кебек күләмле романнарын, демократик үзгәрешләрне яктырткан бер туган Таһировлар драмасын, күп санлы хикәяләрен, үзенчәлекле татар әдәбиятында шундый бер юморлы, шундый бер халыкчан тел белән язылган үзенчәлекле хикәяләре аша беләбез. Һәм шулай ук, әлбәттә, аның Йөзек кашы повесты. Әлеге Йөзек кашы повесты нәрсә турында дип сораганда, кемнәрдер аны мәхәббәт турында дип әйтер. Кемнәрдер аны хыянәт, мәкер, дустының мәкере турында дип әйтер. Кемдер кеше холкы, кешенең характеры, үзенчәлекле, каршылыклы характеры турында дип әйтер. Әлбәттә, булар өчесе дә хаклы. Әсәр нәкъ менә шушы үзенчәлеккә корылган. Анда ул бик үзенчәлекле сюжетлы әсәр, үзенчәлекле. Һәм әлбәттә, әлеге әсәр үзе әдәби яктан да, тарихи яктан да әһәмиятле. Әдәби яктан аның әһәмияте, әйтеп киткәнчә, аның шундый кызыклы, мавыктыргыч сюжетка корылуы, язучының язу манерасы, геройларның менә бу психологиясын, аларның хис кичерешләрен ачуы, һәм дә аның язучының менә шушы осталыгы булса, әдәби әһәмияте, тарихи әһәмияте аның шушы әсәренең әдәбият тарихына яңалык алып килүендә. Әле 20нче елларда безнең бит инде Такташлар, Хәсән Туфаннар, шушыда Гомәр Тулымбай, Мирзаямир, Фатих Хөсниләр дә шушы әдәбиятка 20нче йөз башында туып, шушы әдәбиятка килгән кешеләр, алар инде инкыйлабны кабул иткән кешеләр. Әмма шул вакытта 20нче йөз башындагы иҗат иреген тойган кешеләр. Һәм шуңа күрә 20нче елларның ахырына хәтлек шу иҗат иреге әле дәвам итә. Һәм инде 30нчы еллардан кысу башлана. Һәм 30нчы елларда, 32нче елда бер съезд була, һәм 34нче елдагы съезд инде социалистик реализм методын раслап куя. Һәм социалистик реализм методы кабул ителгәннән соң язучыларга инде бер генә сыйныфның ихтыяҗларын канәгатьләндерү, ул бер сыйныф позициясеннән генә язу, революцион көрәшне генә мактау, әдәби әсәрдә коммунист образын сурәтләү инде мәҗбүри диярлек куела. Һәм мин инде алга таба сезгә әйтеп китермен, бу өлкәдә Фатих Хөснинең дә һәм башка язучылар да хәйран гына шелтә алуы һәм сабак алып, аларны менә шу кысага кертү процессы була менә шу 30нчы елларда. Һәм
Инде 40-нчы елларга таба инде әдәбиятта бер төрле хәтта вулгар социологизм дигән чорда булып ала бит әдәбиятта. Шушы чор килә һәм инде сугыш чорында Йөзек кашы әсәре 1942 елда языла һәм сугыш чорында әсәр Фатих Хөсни Йөзек кашы әсәрен яза. Анда игътибар иткәнсездер, анда бит коммунист образда юк. Социаль аермалыкларны да автор күрсәтми. Менә кеше җанына, кешенең холкына, кеше бәхете мәсьәләсенә игътибар биреп язылган әсәр. Һәм менә бу укучыга көтеп алынган әсәр була. Бердән сугыш вакыты халыкка юану кирәк. Безнең халык бик ярата әдәбиятны, сәнгатьне бик ярата. Әдәбият укып юанган халык, безнең халык әдәбиятка мәхәббәте көчле. Һәм менә шушы әсәрне сугыш чорында язылуы да халыкка ниндидер бер күңел юанычы биргәндер. Әсәр басылып чыкканнан соң, әлбәттә, бу әсәргә карата тәнкыйть сүзләре була. Мисал өчен, Гали Халид язучының вакыт ягыннан аермалыклар килеп чыгуда тәнкыйтьләп яза. Әле бу әсәрне Фатих Хөсни 42-нче елда беренче варианттан һәм әле ул 60-нчы елны әлеге әсәргә төтмәләр кертеп тә яза. Менә бу Гали Халид әйткәнне дә күздә тотып, беренче вариантта вакыйгалар Бөек Ватан сугышында барган була һәм язучы вакыйгаларны беренче бөтен дөнья сугышына күчерә. Чөнки әгәр дә язучы вакыйгаларны менә бу 20-30-нчы менә бу сугышны сурәтләгән булса, Бөек Ватан сугышын сурәтләгән булса, вакыйгаларны ул күрсәтергә тиеш булыр сугыш алдыннан 20-30-нчы еллар вакыйгасын сурәтләргә тиеш булыр. Әгәр дә 30-нчы елларны сурәтләй икән язучы, анда инде ул шу коммунист образын, сынфый көрәш вакыйгаларын ул беренчектә кертмичә кала алмаса, ул үзенең әдәби әсәренә. Шуңа күрә ул махсус ала инкыйлабка кадәргә төшерә ала һәм анда булган сугыш вакыйгаларында менә алар разведкага бару вакыйгалары, Айдарның төп геройның Госман белән барган разведкага барган вакыйгаларын ул беренче дөнья сугышына күчереп куя. Анда үзгәреш кертә 60-нчы елның әсәргә. Калган үзгәрешләр кертмәй анда сәяси яктан анда берни дә үзгәреш кермәде әсәргә. Фатих Хөсниның гомере мәгънәле үткән, иле һәм халкы мәнфәгатьләрен үз кайгы шатлыгы иткән, искиткеч матур әсәрләр иҗат иткән. Хөкүмәтебез дә аның иҗатын югары бәяләгән. Менә ул Татарстанның халык язучысы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе, әдәбиятны үстерүдә хезмәтләре өчен Хәзмәт Кызыл байрагы, Пашот билгесе, Октябрь революция орденнары һәм медальләре белән дә бөтенсә шушындалар индалар. Иң мөһиме, әлбәттә, аның әсәрләре. Ул беренче чиратта, ягъни шул Йөзек кашы булды шикелле. Йөзек кашы әсәрен, ягъни ул вакытта халык җыгылып укыйдыр, җыгылып укыр әсәрләр. Аннары авыл өстендәге йолдызлар, авыл баласы бин хыялы ярак малай инде. Авыл өстендәге йолдызлар инде ул үзе бер мөгъҗиза бит инде. Йолдызларга карап, хыялланып, каядыр бүтән җирләр бар, бүтән планетлар бар, әллә ни җирләр бар безнең авылдан тыш. Безнең әле район гәҗитендә басылган шигырьләрдән тыш тагы дөнья бар дигән кебек. Менә шул Фатих абый инде өлкән язучылар арасында миңа тагын да якынрак булып килде инде. Ул шулай ничектер килеп чыкты, аның тарафыннан да ул да мине ничектер иртә күреп алды шикелле. Студент вакытында игътибар итте. Ул вакытта инде мин biraz татар матбуатында исеме күренә башлаган иде һәм шактый җитди күренә башлаган иде. Миңа игътибар анда biraz язучылар җәмәгатьлек тарафыннан булды ул вакытларда, 60-нчы елларда бигрәк тә. Аны да игътибар иткән булса кирәк минем кайбер язбаган язуларга, кайбер чыккан шигырьләргә карата, ул да вакытта бәхәсләштеләр. Бу минем иҗат турында инде әзрәк минемдән да мөгез чыгарулар булды шикелле күпмедер дәрәҗәдә. Шул минем кайбер шигырьләр бәхәсләр уятуга сәбәп булды һәм аларның өлкәннәрнең дә игътибарын җәлеп итте. 64-нче елны микән, 60 мин әле студент вакытта идем. Минем турда литературный газетта Рөстәм Кутуйның
фикерләре чыкты. Рафаэль Мустафинның инде минем турда зур ул литературный газета бик дәрәҗәле исәпләнәдер. Бик аны халык бик җырлап укыйдыр. Ул либераль һәм демократик газета саналадыр. Анда чыгу бик зур дәрәҗә иде, исем күренү. Фатих ага да литературный Россия газетында «Шаги догоняющих» дигән мәкалә белән чыкты. Бу татар әдәбиятында килгән безнең яшь буын турында иде. Һәм шунда берничә абзац минем турда аерым мактау һәм хуплау сүзләре язылган җөмләләр бар иде. Бу да инде миңа тагын да якын айтты, бу аның шулай зур үзәк матбуатта минем турда рус телендә бүтән халыкларда укый бит инде. Минем дә күпмедер популярлаштырырга дип әйтим микән, аның да ярдәме тиде. Тукай клубында Фатих Хөсни һәр вакыт җыелышларда чәчрәп чыгып чыгышлар ясый торган. Аның чыгыш һәр вакытта кызык була торган. Ул шул хәтле халыкчан иттереп, халыкчан тел белән, шундый уен көлке белән зур мәсьәләләр турында да шундый матур иттереп әйтә белә торган. Без аның чыгышын бүтән халык зылдагы йотлыгып тормыйдыр. Җәлеп итә ала торган, ораторлык сәләте. Чөнки аның сүз байлыгы бик зур иде, көчле иде. Менә язучының язу әсбаплары, менә кул сәгате, күзлеге. Ул авырткач аның күзлек зур булган иде. Менә шундый күзлек өстендә әле ул яңадан шушы лупа белән эшләгән. Менә аның ичендә лупа. Менә өстәл календаре, менә аның язучылар бүләк иткән язу машинкасы, ручкасы, менә каләм, перо савытлары. Монысы инде аның төнлә тотып йөри торган фонары, менә өстәл календаре. Монысы инде аның лампасы. Аның инде менә үзенең шәхси китапханәсе дип әйтим инде булган. Беренче полкада безнең үзенең китаплары урнашкан. Аннары ул кая барса да, бүтән кая барган җирдә үзенә алып кайткан шушындый брошюралар шикеллелек була бит инде. Шундый әйберләр кайткан. Менә алар бөтенесен саклаган инде. Каян килгән телеграммалар да сакланган, открыткалар да сакланган. Аннары соң менә бусында үзенең үзе җыйган китаплары менә монда бөтенесе дә менә монда аңа бүләк итеп биргән китаплар. Язучылар һәрберсе исемләп язып бүләк иткәннәр. Менә анда аның хатлары, менә бик күп хатлар. Менә монда бик күп мактау грамоталары барсы да васта. Менә бу өстәлдә аның язучылар бүләк иткән сувенирлары, менә монысы аның Казан утлары журналы бүләк иткән. Аны язып биргәннәр әле. Менә гантельләре бик арып китсә, менә шушы таяк белән аркаларына массажлар ясап алган. Менә монысы проигрывателе, менә монысы радиосы, менә монысы аның сәгате. Фатих Хөсни иҗаты мавыктыргыч, бай, нәфис. Менә аның теле бик үзенчәлекле, бай, халыкчан тел. Һәм вакыт үткәнгә карап, Фатих Хөсни әсәрләре үзенең әһәмиятен югалтмый, киресенчә, әле ул безнең бик күп еллар рухи хәзинәбез булып торачак. Ул безнең алтын фондына, татар милли хәзинәсенең алтын фондына керерлек әсәрләр иҗат иткән язучы. Әгәр дә без аның таныш булмаган әсәреннән берәр өзек алып укысак, китапның титул битен күрмичә үк бу китапны Фатих Хөсни язган дип әйтер идек. Фатих Хөснинең стиле шул кадәр үзенчәлекле, аны башка бер генә язучы белән дә бутарга мөмкин түгел, дип яза Рифат Сверегин. Чынлап та, Фатих Хөсни кешенең эчке дөньясын искиткеч осталык белән сурәтләү бәхетенә ирешкән һәм киләчәк буыннарга зур мирас калдырган әдип.